Игорь Романов, Лейсен Сәитова, Адымнар. 2020 елгы җанисәп буенча Россиядә татарларның гаять зур санга кимү сәбәпләрен анализлауны дәвам итәбез. Бу атнада без Уралның үзәге Свердлау өлкәсенә юл алдык. Монда милләттәшләребез элек-электән күпләп яшәгән. Ләкин Свердловский хәзер 100 меңнән артык татар яшәгән төбәкләр исемлегеннән төшеп калды. Алар монда 50 меңгә кимегән. Чагыштырып карасам, бу Кукмара районы кадәр халыкның юкка чыгуы кебек. Моңарчы татарлар күпләп яшәгән төбәкләрдә без сан буенча икенче урындагы милләт идек. Бу җанисәптә милләтсезләр, ягъни милләтен әйтмәүчеләр татарларны узып китте. Әйдәгез карыйк. Свердлау өлкәсендә руслар 3 миллион 600 меңнән артык, татарлар 93 мең ярым. Ә менә милләтен күрсәтмәүчеләр 366 мең булган. Ил төбәкләрендә милләтсез буын барлыкка киләме, әллә аны сорамаганнар гынамы? Свердлау өлкәсеннән Фәйрүзә Мәҗитова репортажы. Свердлау өлкәсенең башкаласы Екатеринбург шәһәре бу. Өлкәдә татарлар сан ягыннан руслардан соң икенче милләт булып гомер итә. Ләкин җанисәп нәтиҗәләре буенча милләттәшләребезнең саны 50 мең кешегә кимегән дип күрсәтелә. Моңарчы 143 мең булсалар, хәзер 93 мең ярымга калганнар. Бу саннарның ни дәрәҗәдә дөреслеккә туры килүен без монда яшәүче милләттәшләребездән сорадык. Екатеринбургта татарлар күп яши. Якын тирә шәһәрләр Югары Пышман, Бирюзовск, Первоуральск, Ревда, Серов шәһәрләрендә дә алар шактый диләр. Просто по общению бытовому, ежедневному много где татарские фамилии встретишь. Көндәлек тормышта күп җирдә татар фамилияләре, исемнәре очрый. Әйтик, нотариуска, юристка барсаң да, кибеткә керсәң дә татарлар. То есть чувствуется в повседневной жизни везде. Свердлау өлкәсендә 200 меңнән дә ким татар яшәми, ди Артур хәзрәт. Ул Екатеринбургтагы милләт дип янучы актив татар яшьләренең берсе. Татар җанлы, ләкин туган телне камил белми, аңлый, тик сөйләшми. Свердлауның татар яшьләре өчен бу гадәти күренеш. Алар туган телдә сөйләшми диярлек. 90% татар, которые проживают в городе, запишут как русский родной язык. Потому что знание языка как бы очень плохое. Телләрендә юк, йөрәкләрендә бар. Мондагы татарлар милли мохитнең кирәклеген аңлый. Җомга саен кич җыелып төрле чаралар уздыралар. Зур булмаса да үз биналары бар. Бу Екатеринбургтагы татар җанлы хәйрияче фатиры. Ул ярдәм итә, ләкин бу турыда кычкырып йөрми. Татарлыкны саклауга өлеш кертүче эшмәкәрләр төбәктә шактый. Булышалар һәм моны йөрәк кушуы буенча эшлиләр. Татарларга тартылдым инде монда ничектер. Үзебезнең тел, үзебезнең гореф-гадәт булсын дип. Шуңа мия бик әһәмият важный иде инде татар концертларга, татар шундый оештырылган җирләргә йөрергә. Чөнки, ну, иптәшләр табырга кирәк иде, кызлар табырга кирәк иде яшь кешегә. Шуңа хәзер дә мин уйлыйм инде, шул минем кебек авылдан килгән егетләр, кызлар монда килгәч, кайдадыр үзләренә иптәш табырга тиеш. Безнең дә кызлар, егет үсә, безгә дә үзебезнең киленнәр, егетләр кирәк. Шуңа шуның өчен ярдәм итәбез инде булсын дип. Свердлау өлкәсе шәһәрләрендә татар теле туган тел буларак укытылмый. Гәрчә закон буенча әти-әниләрнең гаризасы булса укытылырга тиеш. Сорауны Урал халыклары йорты директорына бирдек. Я думаю, что препятствий таких нет. К сожалению, нехватка специалистов. Минем уйлавымча, монда комачауларлык әйбер юк. Иң зур проблема татар теле укытучылары булмау. Әгәр Татарстан булышса, оештырырга мөмкин. Иң мөһиме туган телне укырга балалар җыелсын. Урал халыклары йортында җанисәп нәтиҗәләрен анализлаганнар һәм ачыктан-ачык халык санын алуның дөрес уздырылмавын әйтәләр. Исәп алучы директорның үзенә дә килмәгән булып чыкты. Качество переписи населения оставляет желать лучшего. Свердловск өлкәсендә җанисәп тиешенчә уздырылмады. Татарларга килсәк, бездә татар гаиләләре нык, һәр гаиләдә 2-3 бала бар. Алар традицияләрне саклый. Екатеринбургта җанисәп барышын Гөлсинә апа үз контролендә тоткан. Аның карамагында 3 меңләп кеше була. Ә минем карамакта 6 переписчик булды. Шуларныкы 5-се татар. Үземнекеләрне җыйдым инде. Мин шушы шәһәрдә үткәрдем. Үзебезнең белгән районымда бер урамны бирделәр, Рощинская дип атала инде. Кеше безне белә. Без бик күп татарларны да язык. Чөнки мин бөтен татарларны үзебезнең районда беләм. Фәрит Насратуллин исәп алучы милләт турында сорауны биреп тә тормады ди. Мин үземә туры килде әйтергә. Ниә милләт турында сорамыйсыз дип. Переписчик әйтә, хәзер, хәзер ди. Планшеттан карады да, Язды инде без нәрсә, туган телебез безнең татар, милләтебез татар дип шулай яздырдык. Фәрит Нусратуллин интернетта җирле татарлар турында сәхифә алып бара. Язучыларыннан чыгып әйтә, аның торган җирендә татарлар күп, тик исәпкә алынмаганнар. Әйтик, җанисәп саннарына күз салсак, төбәктә татарлар гына түгел, башка милләтләр дә кискен кимегән. Әйтик, руслар 82 меңгә, мондый зур сан башка төбәкләрдә юк ахрысы. Башкортлар 14 меңгә, марилар 10 меңгә, удмуртлар 7 меңгә кимегән. Шул ук вакытта милләтен күрсәтмәүчеләр 134 меңгә артып 366 мең була. Өйгә килеп язылыгыз дип килүче кеше булмады, шуңа күрә салкын каралды дип әйтәсем килә, переписчиклар тарафыннан оештыру җитеп бетмәде. Һәм хөкүмәтнең 33 миллиард сум акча түгүе бу эшкә шушындый йомшак итеп әйткәндә фальшивый нәтиҗәләр алу өчен миңа калса дөрес хәл түгел. Свердлау өлкәсендә 43 татар авылы бар. Алар асылда 4 районда урнашкан. Менә Әртә районының Әҗегыл авылы. Милләттәшләребез күпләп гомер иткән җирлек бу. Бүген 696 кеше яши. Ә киләчәге өметлеме икән? Яшьләр читкә китә, мәктәптә балалар саны елдан-ел кими. Бүген Әҗегыл мәктәбендә 65 бала укый. Татар теле атнага 3 сәгать укытыла. 10-11дә бөтенләй юк. Гомуми дәресләр рус телендә үтә, балалар татар телендә аралаша. Татарларда бар шундый сүз. Телне белгән белә иманын. Татар телне белсән, үз историяны, үз тарихын белерсең. Ибраһим татар теле буенча олимпиадларда катнашып призлы урыннар алучыларның берсе. Мәктәп директоры Ринат Вәлиев бөтен булмышы белән татар җанлы шәхес, милләтенең киләчәге өчен борчылып эшләүче. Үзебезнең өлкә буенча гына алганда да бик күп татар кызлары кияүгә чыга, рус халкына һәм башка милләтләргә. Егетләр дә алалар башка милләт хатыннарын. Шуңа күрә ул гаиләдә инде татарлар үсмәй. Свердлау өлкәсендә башка милләтләр белән кушылу очраклары чыннан да күп. Бу милләт өчен зур зыян диләр. Хәтта авыл җирендә дә андый гаиләләр бар. Катнаш гаиләләр бар. Катнаш гаиләләре менә бездә многодетный семья бар. Менә әле генә кичәгә нәтиҗә әйтеп утырдык, сөйләшеп утырдык. Әти татар, әни урыс. Балаларын барысын да урыс дип яздырды. Күрше авылда җан исәбен Анжелика ала. Ул татарга кияүгә чыккан рус кызы. Үз балаларын татар дип яздырган. Я считаю, что национальность детей записывается по отцу. То есть, как вот по старинке принято в семьях, ну, у нас такой вот семейный уклад. И я своих детей записала как татары. Свердлау өлкәсендә татарларның башка милләтләр белән кушылуы аеруча тиз бара. Соңгы бер айда без барган башка төбәкләр арасында бу күзгә ташланганы булды. Милләтне саклаучы төп өч әйбер – тел, дин һәм мәдәният дисәк, берсе, әйтик, тел җуелу буыннар чылбырын өзә. Свердлау өлкәсеннән Фәйрүзә Мәҗитова, Алмаз Зиятдинов, Адымнар.